الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ Субханаһу ва Тааля хәмд булсын. Ике дөньяга рәхмәт булып җибәрмеш Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрләрдән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә нигъмәтләр биреп тора. Ләкин кешенең шундый бер сыйфаты бар, онытылу сыйфаты. Инсан дип Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте, кешене һәм инсан дигән сүз нәсия тамырыннан чыккан, онытылу дигән. Һәм менә кешенең шул сыйфаты, шул нигъмәтләрнең кадерен онытырга нәтиҗә булып куя. Кеше онытыла. Шул ук сәламәтлек нигъмәте. Кеше уйлый, ул нигъмәтләр мәңгелек. Аннары авырып киткәч әйтә, эй, менә сәламәтле вакытта ураза тотырга иде миңа, дип аннары әйтеп куя. Буш вакыт нигъмәте. Аннары эшләр килеп чыккач, эй, менә буш вакытта булганда шул сүрәләрне ятлап куерга иде миңа кирәк иде, дип. Акча нигъмәте. Акча булганда искә төшерми. Аннары акчасы беткәч әйтә, эй, менә шул акча булганда садакалар бирәсе иде, дип. Һәм бөтен яктан шулай. Шул ук мәчетләр нигъмәте. Әлхәмдүлилләһ, менә мәчетләр бар, төзелеп тора, ачык мәчетләр. Ләкин без ул нигъмәтләр белән тулысынча файдаланабызмы, юкмы мәчет нигъмәте белән? Ул нигъмәтне тулысынча аңлыйбызмы, юкмы? Намазларга җәмәгатьтә катнашабызмы, юкмы? Дәресләр булганда дәресләргә барабызмы, юкмы? Менә Аллаһ та күрсәтеп алды, шул авыру таралгач, мәчетне ябып куйдылар. Бөтенләй йөрергә рөхсәт итмәделәр. Аннары менә ха ачылды, әлхәмдүлилләһ. Ләкин белмибез, бәлки тагын берничә айдан соң тагын ябып куялар. Тагын бер бүтән бер авыру таралып. Шуңа күрә җәмәгать менә Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр белән дөрес иттереп вакытында файдаланырга кирәк. Ул биргән нигъмәтләрнең кадерен белергә кирәк. Шул нигъмәтләрнең арасында җәмәгать шулай ук без оныта торган бер нигъмәт бар, ул инде шул безнең ян тирәбездә булган табигать нигъмәте. Менә без яшибез, бөтенесе белән файдаланабыз, ләкин җәмәгать ул файдаланганда шул әйберләр белән без савап алабызмы яки гөнаһ алабызмы? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Әләм тарау анна Аллаһа саххара лакум ма фис самавати ва ма фил ард." Сез карамыйсыз мәллә, күрмисез мәллә? Аллаһ Тәгалә бөтен җирдә булган, бөтен күкләрдә бөтен булган нәрсәне сезгә буйсындырып куйды ди. Ул сезнең файдагыз өчен. Ләкин җәмәгать буйсындырып кую дигән сүз, ул теге бетереп ташлау дигән сүз түгел. Менә мин шул хуҗа, теләсәм нишлим? Теләсәм бетерәм, теләсәм ташлыйм, теләсәм бозам, алай түгел. Ул буйсындыру дигән сүз Аллаһ Тәгалә хуҗа буларак безгә теге ул әйберләрне әманәт иттереп тапшырды. Әманәт иттереп тапшырды. Безгә шартлар куйды, ничек ул табигать белән, әйберләр белән файдаланырга. Һәм без шул эшләрдә Аллаһ Тәгаләнең теге урынбасарлары, хуҗалар түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә: "Ва из кала раббука лил малаикати инни җаилун фил арди халифа". Һәм синең Раббың ди, фәрештәләргә әйтте, дөреслектә мин җир йөзендә халифә булдырам ди. Халифәне юктан бар итәм ди. Халифә дигән сүз кем ул? Шул урынбасары. Хуҗа түгел тулысынча. Ничек хөкем итәм, шулай чыгарам. Юк, алай түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә шул шартларны куеп ничек әйтте? Ничек аңлатты? Ва хуаллази аншаа җаннатин мәгърушатин ва гайра мәгърушат. Ул ди Аллаһ Тәгалә сезгә җәннәт, шундый бакчалар, шундый үсемлекләр юктан бар итте. Алар ди, я шул бер терәккә таянып үсәләр. Шул теге виноград агачлары кебек, шул помидор агачлары кебек үз-үзеннән тота алмый, шуңа күрә бер терәккә аларны терәп куярга кирәк. Ва гайру магрушат. Һәм терәксез дә үсә торган җимешләр, ва нахла, һәм ди пальма агачлары, ва зарга, ва игеннәр сезгә яратты ди, мухталифан укулуху. Һәм аларның һәрбер үзенең тәме бар ди. Бөтенесе бер тәмле түгел, бер тәмле. Безгә ләззәтләнер өчен Аллаһ Тәгалә безгә шул нигъмәт бирде. Алар бөтенесе төрле-төрле тәмнәр. Баллысы да бар, ачысы да бар, төрле тәмнәр бар. Аллаһ Тәгалә безгә шул тәнебез өчен бер төрле генә яратырга да мөмкин иде. Бер төстә, бер тәмдә, ләкин Аллаһ Тәгалә безгә яратып төрле төсләрдә, төрле тәмнәрдә безгә шул ләззәтле ләззәтлек бирер өчен. Вә зәйтун вә румман. Һәм ди зәйтун җимешләре һәм шул румманы гранат җимешләре. Мутәшәбиһән. Алар ди бер-берсенә ошап китәләр тәм буенча, рәвеш буенча. Вә гайру мутәшәбих. Һәм ди шулар арасында да бар бер-берсенә ошамаган. Шул ук алмалар мәсәлән. Төрле төсләр бар, төрле тәмнәр бар, төрле нәрсәләр бар. Бөтен җимешләр шулай. Алар бер-берсенә я ошамаган, я ошаган хәлдә булалар ди. Кулу мин сәмәрихи изә әсмәра. Һәм ди, алар өлгергәч, җимешләр өлгергәч, сез аларны ашагыз ди. Вә әту хаккаху яума хисадихи. Һәм җыйган көнендә, шул җимешләрне җыйган көнендә, сез ди аларның хакын бирегез. Аларның хакын, хакын бирү нәрсә дигән сүз? Инде шул мескеннәргә дә Уннан бер өлешне чыгарыгыз дигән мәгънәдә. Зәкят теге, шул үсемлекләрнең зәкяте. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва ла тусрифу, иннәһу ла юхиббул мусрифин." Һәм ди исраф кылмагыз. Шул әйберләрне исраф кылмагыз. Менә мин сезгә бирдем нигъмәтләрне, сезгә кирәклеген алыгыз да, шуның хәтле ашагыз. Ләкин моны тешләдем, моны ташладым, моны җыймадым, моны шулай ыргыттым дип, алай исраф булмасын. Аннары Аллаһ Тәгалә дәвам итә икенче аятьтә, бу Ан'ам сүрәсендә, "Ва минәл ан'ами" һәм ди хайваннар да хамулатан ва фаршан. Хайваннар арасыннан да мин сезгә яраттым ди хамулатан теге шул үз өсләрендә йөртә торганнарын. Атмы, дөяме, кеше өстенә атлана да, я бер әйберен куя да, һәм инде шул хайваннан ташып йөри. Вә фәршан. Һәм ди ул эшне эшләми торганнары, алар инде ашау өчен Кулу мимма разакакумуллаху. Сезгә Аллаһ Тәгалә биргән ризыклардан ашагыз. Аннары нәрсә әйтә? Вә ла таттабиу хутувати шайтан. Һәм ди шайтан юлыннан, шайтан адам, адымнан бармагыз ди. Иннәху ләкум адуу мубин. Дөреслектә ди, ул сезгә ачык-ачыктан дошман. Менә шул җәмәгать табигать ягыннан ризык мәсьәләсендә Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, җиңел генә шайтан юлына кереп китү ихтималы бар. Шуннан сакланыгыз, диде Аллаһ Тәгалә. Лә тәттәбигу хутуати шайтан. Шайтан юлыннан, шайтан адымнарыннан бармагыз, ди Аллаһ Тәгалә безгә. Шуңа күрә җәмәгать менә ул якны карарга кирәк. Менә бер генә мисал, безнең корбан көннәре үтте, һәм кешеләр корбан чалды, изгелек кылды, Аллаһ та ризалыгы өчен дип, һәм безнең районда бер авылда шул чалган сарыкларның калган нәрсәләрен, тирләрен, башларын, сиякләрен, эчәгәләрен барганнар да елгага ташлаганнар. Хәзер бөтен җирдә интернетта шул йөри. Яшел Үзән районы дип. Менә ул җәмәгать безнең шул мусульманнарның табигатькә карау. Менә бер яктан изгелек кылдык, корбан чалдык. Аннары кайда кемдер әйткән ахырсы, теге ул я казырга кирәк, я күмергә кирәк дип. Ну, икенче юл суга ташлап була дип инде. Изгелек өчен. Казырга авыр бит инде теге бер чокырны. Әйдә, әнә елга ага, шунда барып ташлыйбыз. Менә хутуати шайтан килеп чыкты. Изгелек кылдык, корбан чалдык. Ләкин ахыры нәтиҗәсе шундый бер зур тап ислам диненә төшердек. Һәм бөтен кеше шуны укый, карый, ә менә бу мусульманнар. Корбан чалалар, әле үзләреннән соң шундый бер әшәкелек калдыралар. Бер чиста елганы, су эчә торган елганы менә шулай пычратып калдырдылар. Менә ул җәмәгать шундый бер нәтиҗә килеп чыга. Ә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи нәрсә дип әйтте? Бер кешеләргә комачаулаган агачны ди, юлдан алып аткан өчен генә җәннәтнең нигъмәтләрен белән ләззәтләнгән кешене күрдем ди. Шул Миграж кичәсендәдер. Барганда ни өчен җәннәткә эләгән? Шул кешеләргә комачаулаган бер мусор әйберне ташлап куйган бер кеше. Бүтән, бүтән бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Иман ди берничә дәрәҗәдән тора, иң биеге ла илаһа илляллаһ сүзен әйтү. Иң түбәне ул инде шул кешеләргә комачаулаган бер әйберне юлдан алу, бер мусорны алып кую. Ә без җәмәгать менә шулай мәчеткә йөрибез, әлхәмдүлилләһ. Шулай менә монда яшьләр безнең стоянкада менә бу яктан күбрәк тукталып торалар. Безнең яшьләр түгел инде, читтән килгән бер яшьләр бу стоянка булгач, юл кырыенда тукталып калалар да, бер инде монда җә ашап алалар, җә эчеп алалар. Инде үзләреннән соң китәләр дә, монда безнең мәчет янында мусор кала. Шул KFC дигән әйбердәнме, бургер дигән әйбердәнме, шаурмадан соң калган мусорлар ашыйлар да яшьләр шулай ташлап китәләр инде. Яра, алар ташлап киттеләр, аларның үзләренең гөнаһы. Ләкин җәмәгать без мәчеткә йөрибез, мин теге үтеп китәм дә, күз кырыем гына күреп калам, мусор ята икән дип. Хәзер мәйтәм, әйләнеп килгәч алып куермын. Аннары йөрим, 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 берничә вакыт, аннары бәлки онытылып та китәм, бүтән мәчетнең бүтән ягыннан киләм, бәлки бер-ике көн үтә. Аннары мәчетнең бу ягына эләксәч, бер-ике көннән соң мусор шунда ук ята. Ике көн без мәчеткә йөрдек, намазга килдек, берсендә теге фикер булмады, туктале, мусор ята мәчет янында, чисталык булсын дип алып куйыйм әле, юк, шунда ук ята. Анда пиво бутылка да булырга мөмкин, бүтән әйбер дә булырга мөмкин. Менә безнең җәмәгать караш табигатькә. Әле бер төрле мәчет янында андый хәлдә без яшәсәк, игътибар итмичә, ә инде бигрәк тә бераз кырыйгарак китсәк, кая булса да анда юл өстендә, анда бөтенләй карамыйбыз инде. Шулай ташлыйбыз да калдырабыз. Менә андый хәл булырга тиеш түгел җәмәгать. Аннары менә монда кофе машинасын куйдылар егетләр. Аллаһ та кабуллардан кылсын. Тырышалар, карыйлар, теләгән кеше килеп кофесын эчә. Ләкин ахыргы вакытларда карасам, иләмдә һаман бер-ике чашка кофе тора янында. Кемдер үзенә кофе ясаган да, яртысын эчкән дә, Җә тәме ошамаганмы, җә инде теләге югалганмы, шунда ярты чашкасын калдырарга киткән. Берничә тапкыр инде капаны, бер-ике чашка торырга мөмкин. Инде җәмәгать ярар тәме ошамагандыр. Ну хәзер бу ярты чашканы кофены калдырып кеше нәрсә уйлый? Теге бүтән бер кеше килеп шул кофены эчеп бетерерме ди. Ничек менә аны теге аңларга ул әйберне? Ул җәмәгать бер нигъмәт. Кешеләр савап өчен аны эшлиләр. Ә без менә шул нигъмәтне алып, хәзер инде өйрәндек, ничек кнопкасын басарга, бөтен кеше хәл белә, хәзер менә шул якка китә башлады. Ясыйм әле, эчеп карыйм әле, ошамады, калдырыйм әле, шулай утырсын, кем булса җыештырып куер әле. Менә ул җәмәгать нигъмәтләрнең шул рәхәтен белмәү. Рәхәтен сизмә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ала бездән ул нигъмәтләрне җәмәгать. Менә без шулай корбан чалып, әшәкелек калдырабыз. Дәүләттән бер карар чыга да, корбан чалырга ярамый теләгән җирдә. Ярый хас булган бер җирдә акча түләп, бер цехка барып, менә теге Европада эшләгән кебек. Аннары без инде шунда уйлыйбыз, безгә бер шул сарык 10 мең Бәясе була сарыкның, әле 5000 түлибез шул аренда өчен. Анда барып чалыр өчен ул сарыкны. Менә шул кофе аппараты тора, шулай кулланабыз икән, Аллаһ Тәгалә алып куя, булмый монда кофе аппараты. Кирәкми, димәк, дөрес кулланмыйбыз. Һәм бөтен нәрсә дә шулай җәмәгать. Шуңа күрә менә ул якларны карарга кирәк. Үзебезнең тирәбездә Өебез тирәбездә, без йөри торган юллар тирәсендә мусульман булган җирләрдә һәр вакытта чисталык булсын. Чисталык калсын. Бер җиргә киләбез икән, анда күрәбез мусорны. Ярар, бу безнең мусор түгел инде, без аны җыеп тормыйбыз дип түгел. Туктале, мин мусульман, мин Аллаһ Тәгалә каршында бу урыннар өчен җаваплы. Мин бу әйберләрне алып куйыйм әле, чистартып куйыйм әле. Менә шундый безнең караш булырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә бер хәдисендә, әгәр дә кыямәт көне башланса ди, кыямәт көне башланды. Җир тәтри, күкләр ярыла, йолдызлар кыела, шундый бер куркыныч хәл. Йөкле хатын-кызлар балаларын төшерә. Һәм шунда ди, сезнең берегезнең кулында утырта торган агач булса ди, Шул агачны утыртып бетерегез, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи. Шундый хәлдә дә инде бу агачның ни файдасы бар? Булды, дөнья бетте. Кыямәт көне башланды. Бу агач үсми дә, аның мәгънәсе дә булмый. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Утыртып бетерегез. Изгелекне эшләп бетерегез. Бу шундый куркыныч хәлдә. Ә безгә менә мондый рәхәт хәлдә яшәгәндә җәмәгать ничек яшәргә кирәк? Ничек ян тирәбездә булган чисталыкны кайгыртырга кирәк? Менә шуңа күрә җәмәгать менә бу әйберләрне истә тотыйк, хәзер җәйге вакыт, без инде шулай табигатькә дә чыгабыз, гаиләләребез белән, балаларыбыз белән менә ул якларны карап торыйк. Менә иншалла иртәгә дә Алла бирсә, без шул корбан хакына бөтен гаиләләрне, мусульман гаиләләрен чакырабыз инде шул табигатькә чыгарга. Безнең инде сәгать 10-да менә анда шул бер төрле бәйрәм булачак, гаилә бәйрәме, уеннар балалар өчен инде чәйләр куербыз анда, пловлар пешерербез, Алла бирсә. Менә бу Березовый роща артында, анда тул стела ягына кергәндә, менә бу шәһәр стеласы ягыннан кергәндә, Анда инде урманга бер юл кереп китә, шул юлдан кереп, инде анда без җыелышып шулай иртәгә Алла бирсә сәгать 10-да бәйрәм итәбез, рәхим итегез теләгән кешеләр. Аннары инде җәмәгать бүген Алла бирсә безнең шулай ук җомгадан соң корбан пловы бергә җыелышып җомгадан соң инде шунда барабыз. Шулай кешеләрнең ниятләре шул корбан ашларын, корбан мәҗлесләрен үткәрергә инде. Теләгән кеше инде монда кала шул ук гадәт тәртиптә. Кемнең вакыты юк, үзе белән дә инде алып китә ала. Шул пловларны ала бирсә. Һәм инде җәмәгать менә шул нәрсәләрне инде без истә тотып,